рана уже зажила, хорошо, рубец мягкий. 48 яшлык Фенил узган елның ноябрендә Авдеевка юнәлешендә штурм вакытында яраланган була. Снаряд кыйпылчыгы башына кирип, сул як бит нервысына зыян сала, тиш казналыгысына авызы ябылмый башлый. Левую сторону битне парализовала. Ошы алмыйдым, шене алмыйдым, авызны ача алмыйдым. Менә рәхмәт врачларга, врачлар бастырдылар инде аякка дип әйтик шулай. Хәзер ошы аламда, чил яшәләмда. Казанга килгән шул Мәскәү һәм Санкт-Петербург хастаханәләрендә дәваланган. Анда снаряд кыйпылчыгын чыгаралар, әмма бит нервысын ялгарга алынмыйлар. РКВ-ның хәрби госпиталь табиплары операцияны уңышлы башкарып чыга. Отмечаем поднятие угла рта. Без уңай якка бераз үзгәреш булачагына ышандык, әмма алай ук зур нәтиҗә көтмәдек. Операциягә алынырга булдык. Снаряд кыйпылчыгы биттәге йылмаю, авыз ачу һәм күз мускуллары өчен җавап бирүче нерв системасын зарарлаган иде. Хәзер барысы да яхшы. Хәрби госпитальдә көн саен 20-дән артык операция ясала. Шуның 2-3-е нервларны ялгау буенча. Требующие от специалистов мастерства ювелирного. Мондай операциялар зәркан эшләнмәләре ясау белән бер. Кайбер очракта табиблар шеш калынындагы нервларны ялгау белән шөгыльләнә. Әмма мондай операцияләрне ясауда билгеле бер вакыт бар. Узакка китсә ялгау мөмкин түгел. Ә снаряд кыйпылчыгы эләккәннән соң безнең операция ясау һәм тернәкләндерү өчен 6 ай вакытыбыз бар. Фенил тернәкләнү узгач табиблар аның ишетү органына да операция ясарга җыена, чөнки кыйпылчык эләгеп ирнең колагы ишетми башлаган. Иште. Уже бернеса юк, восстановить уже булмый, дитлар инде. Ну, врачлар меня уздарим, да, РКБД предложили канал ясарга, яңа. Возможно, технология меняется, может, достигнем такого, что восстановим слух тебя, дитлар инде. Аңа кадәр ул гаиләсе янына Түбән Камага кайтырга җыена. Ике улы бар һәм ике оныгы үсеп килә. Шулпан Касымова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы.